Хөрмәтле тамашачылар, әле бу көннәрдә генә 23 ноябрьдә каты авырудан соң 83 яшендә күренекле актер, Татарстанның халык артисты Ирек Вәли улы Бахманов арабыздан китеп барды. Әлбәттә, бу театр сәнгате өчен дә, бөтен татар халкы, милләтебез өчен зур югалту. Ирек Бахманов татар халкының милли сәнгате үсешенә бәхәссез өлеш керткән олуг шәхесләребезнең берсе иде. Һәр барчабызның да күңелендә җыр күңелле, ихлас, милләт өчен җан атып яшәүче шәхес буларак кереп калды. Үзенең тыйнаклыгы һәм сабырлыгы белән күпләргә үрнәк була белде. 50 елдан артык театрда эшләп, 20 ел радиода хәерле иртә тапшыруын алып барган артистның затлы, матур тавышы һәр татарның күңеленә сеңгән. Аның тарафыннан башкарылган татар шагыйрьләренең һәм язучыларының әсәрләре бүгенге көндә Татарстан радиосы фондында саклана. Ирек Бахманов 1932 елның 6 январында Татарстан Республикасының Әлмәт шәһәрендә туган. 1961 елда Качалов исемендәге зур драма театры каршындагы студияны тәмамлап, Республика күчмә театрында эшли башлый. 1964 елда Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры труппасына кабул ителә. Кабатланмас талантка, үзенең нәхас аһәнгә ия булган, табигылыгы һәм ихласлыгы белән аерылып торган артист иҗатының беренче адымнарыннан ук күп санлы тамашачылар мәхәббәтен яулый. Төрле елларда башкарылган һәм кат-кат күрсәтелеп тә туйдырмаган беренче театр телевизион фильмдагы Мут Вәли кияүдән башлап, Әни килде спектаклендагы Инсаф, Хуҗа Насретдиндагы Ахун, Өч аршын җирдә Шәйхәзи һәм башка бик күп рольләрендә Ирек Бахмановның сәхнә осталыгы, образларының тирәнлеге һәм байлыгы киң чагыла. Ә инде Туфан Миңнуллинның Әлдермештән Әлмәндәр спектаклендагы Искәндәр роле Ирек Бахмановка аеруча зур уңыш китерде һәм 30 елдан артык башкарган бу образ аның визит карточкасына әверелде. Театрның бүгенге репертуарында да зур уңыш белән барган спектакльләрендә дә артист таланты, тормышчан һәм табигый уены белән тамашачыларны таң калдыра иде. Яшь йөрәкләрдә Фәйзулла, бабайлар чуагында Җәүдәт роле. Гомумән, мәшһүр артистыбыз затлы иҗат тормыш юлы узды. Татар халкының олуг талант иясе Ирек Бахмановның якты истәлеге һәрберебезнең дә күңелләрендә мәңге сакланыр. Хөрмәтле